Xeyirli kun. Biz Татар сөзі бәйгесі бойынша матбуғат очрашуына жиылдық. Һәм безнең кунакларыбыз бәйгене оештыручы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Назыр улы Нуруллин, бәйгенең жюри рәисе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Абдулла Тукай премиясе лауреаты Айдар Фатхрахман улы Фейзрахманов, Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Нәфис сүз остасы Җавид Әхмәтгали улы Шакиров. Һәм беренче сорауны Кадим Назырович сезгә бирәбез инде. Ни сәбәпле менә бу бәйгене сез уздырырга булдыгыз? Моның идея авторы кем һәм нинди максатлардан бу оештырыла? Рәмис әфәнде, бик зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле коллегалар. Мин булай дип башлар идем эшне. Монда безне шыр үзе шушы эшкә алып килә бугай инде, алып килде дә бугай. Безнең менә күптән түгел, сез хәтерлисездер, Госсовет утырышында Минтимер Шәрипович тәкъдимләп чыккан иде. Президент каршында телне саклау буенча комиссияны булдыру турында. Һәм ул комиссияның җитәкчесе иттереп ул Марат Утышны тәкъдим иткән иде. Һәм ул шулай булып чыкты да, комиссия оешты, һәм комиссияны шулай ук Марат Утыш Ахметов җитәкләде. Шул исәптән телләр буенча безнең Госсоветта Рәзил абый урынына килде Айрат Ринатович Зарипов. Һәм без алар белән очраштык та, филармония җитәкчелеге белән, һәм менә күбрәк уйлашканнан соң менә шушындый бездән тәкъдим булган иде. Шушындый конкурс дип без аны атадык. Бар иде уебыз фестиваль дип тә атарга, ләкин без конкурс дигән өлештә туктадык. Һәм шушы фикерне зурайта торгач, Марат Утыш үз фикерләрен истәде дә, һәм без менә шушындый бәйгегә килеп чыктык. Моның башы шулай башланып китте. Әлбәттә, моның бәйгенең нигезләмәсе бик озак кына эшләнде, уйланды ул. Анда төрле тәкъдимнәр булды, кайсысыннан без кире кайттык, кайсысын истәдек дигәндәй. Ләкин үзегез аңлыйсыз инде, идеаль әйбер ул һәр вакытта идеальләшә тора. Идеаль әйбер тормышта булмый, 100% дигән әйбер юк дип аңлыйм мин. Монда кытыршылыклар да бардыр, булырдыр да. Фикере шул хәтле безгә ятышлы, заман таләбе дип тә әйтер идем. Чөнки нәрсәдән чыгып әйтәм, соңгы вакытта сәхнәдә бик еш тамашачы залында утырга туры килә. Сәхнәдән телебез чүпләнә бара. Бик күп урыс телле сүзләр керә, чит ил теленнән дә бик еш кулланалар. Телебез бик нык чүпләнә бара. Бүгенге көндә бу бер проблема булса, аннан соң телнең икенче планга китә баруы шулай ук безне бик нык борчый. Без инде теге концертлар куеп кына түгел, төрле шушындый чаралар оештырганыбыз да бар. Без аңлыйбыз һәм күрәбез халыкның ничек теге яисә бу чарага килгәнен, игътибарлы булганын. Һәм без шунардан чыгып эш итәбез, үзебезчә уйлыйбыз, бу тармак халык өчен бик кызыклы икән, бусы кызыксызрак икән дип. Шуңа күрә ул төрле яклап килеп, бүгенге көндә килеп туган вазгыять. Мин бик шат,
әлеге теманың менә шушылай иттереп күтәрелүенә, чөнки монда бит әле теге без теләп кенә бу чараларны үткәрә торган түгел. Монда әле менә шушылай бердәм булып, бөтен татар дөньясы булып күтәрелү дә бик зур эш. Мин монда рәхмәт әйтәсем килә, форсаттан файдаланып, шул ук матбугат чараларына. Безнең бүгенге көндә сез тыңлап китерсез, һәрбез сезгә роликларында күрсәтеп узырбыз, телевизион роликлар, радио роликлар, газеталарга чыга торган безнең нигезләмәләр һәм афишалар. Шул нәүбәттән чыгып, әлбәттә рәхмәт. Монда теге яктан да, халык ягыннан да, безнең яктан да өлгереп җиткәнлек күз алдында тора. Шуңа күрә мин бик шатланып, менә үземнең коллегалар белән әлеге эшкә алындык, һәм без аны җиңеп чыгачыбызга шигебез юк. Бу бик матур чара булачак дип саныйм. Һәм менә шигърият, мәсәл, проза өлкәсендә ниндидер бер алга китешлек булачак дип саныйм. Нигезләмәгә төшеп шуны әйтәсем килә, игътибарыгызны җәлеп итеп, сез дә шушы фикерләрне җиткерсәгез иде безнең катнашучыларга. Беренчедән, яшь белән чикләү юк. Монда категорияләргә бүлдек без моны. 0 яшьтән дип алдык инде. Яшь чикләнмәгән булгач 10 яшькә кадәр, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм 17 яшьтән чикләнмәгән яшькә кадәр. Бу бер. Икенчесе, без монда алдан кертеп маташкан идек. Авторлык шигырьләрендә, шигырь, мәсәл һәм башка авторлык эшләрендә кертеп маташкан идек. Аннан соң без ул уйдан кире кайттык, чөнки әйткәнемчә, без сүз чисталыгы турында сүз алып бармакчы идек әлеге бәйгедә. Шуңа күрә бу эшне без калдырып тордык әлегә. Безнең олпат билгеле аксакал шагыйрьләребез, язучыларыбыз тарафыннан эшләнгән эшләргә генә игътибарыбызны катырак юнәтәчәкбез. Тегесеннән дә без баш тартмыйбыз, ансын да тыңлаячакбыз, ансын да исәпкә алачакбыз. Әгәр дә кеше үз авторлык эшен җибәрә икән, анага каяда булса без урын табырбыз дип уйлыйбыз. Бу бәйгедә булмаса, башка бәйгедәме, ул безнең өчен яңа максат куячак. Һәм тагын бер әйбер әйтәсем килә инде, ул да булса жюринең әүхәтлеге турында, ул сезнең кулларда бардыр. Жюри бик әүхәтле, татар телен бик яратучылар гына керде. Һәм әлбәттә филармония кысаларында узгач, безнең сәнгать җитәкчебез, филармония сәнгать җитәкчесе Айдар Фәттәрахманович Фәйзрахманов аны җитәкләде. Жюринең председатель дип әйтгәндә бу чиракта, рәисе ул булып тора. Шушлай итеп, сөйләсе сүзләрем күп. Әмма ләкин минемчә, минем коллегалар да монда үз сүзләрен әйтерләр. Хәзер рекламага тукталып китсәк иде, куеп үтсәк иде. Менә беренче күрсәтәсе килгән әйберебез сезгә экранга чыкса иде хәзер. Чыгачакмы? Рамил беренче Менә реклама. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе нәфис сүз осталарының татар сүз дигән республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Катнашу да бик гади. 15 декабрьгә кадәр Татар дәүләт филармониясының электрон адресына яки 8-919 690-04-22 WhatsApp номерына видео язма җибәрергә генә кирәк. Катнашучыларның яше шикләнмәгән. Премиал фонд 1 миллион сум. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Һәм сез конкурста килгән беренче материалны күрсәтергә мөмкин. Әйе, монда тагын бер менә беренче материалларның берсе, бер кайдыр унлап әле игълан китмәгән килеш унлап безгә әйбер килде. Мин шул хәтле шатланып кабул иттем әлеге материалларны. Чөнки халык ягыннан бу битараф түгел дигән сүз. Бу бик шәп күренеш. Шуңа күрә тыңлап китегез, пожалуйста. Зинһар өчен.
Рамил икенче роликны куй. Тавыш юкмы? Рамил тавыш юк. Үйде қойса, ошарға yok, ұлтым керек жағаға. Oyağında şodata, yerге yok üstüne. Oyda şыбық Ихтибар итегез апа китапны тоткан, анда менә кайсы бер шигырьләрендә бөтенлек карамый анда. Но форма өчен уланы тоткан. Ufalma diyen organı tuhafta olası bilip. Tüm hatınlar basılarda işlediler zon ferman. Oşarga da takıtıkı koyan kilgen işlermen. En yolumuzda qarab hayranlar olan bugün. Hükmü tüzümlülük gerek tortırga turmuş yürün. Ömür boyu ağır işten bir şeygendir kulları. İşten itip istediler kızların hem uların. Бик зур рәхмәт. Әлеге апа эш ролик җибәргән. Эш төрле кием киенеп, эш төрле фонга басып, менә иҗади килә әлеге сорауга. Бик зур рәхмәт анага. Рәхмәт һәм Көн таләпләренә туры килүдән килеп чыккандыр, чөнки җәмгыятьтә бик күп татар телен саклау турында, аны алга таба безнең балаларыбыз, аларның балалары дәвам иттерү турында, безнең гомумән халкыбызның яшәве турында фикерләр бик күп йөри. Фаразлар кылабыз, тел югалып бара дибез, әмма дә ләкин менә шушы телне саклауда, милләтне саклауда мин уйлыйм, безгә барыбызга бергә кулга-кул тотышып эшләгәндә генә без бу нәүбәттә, бу юнәлештә зур уңышларга ирешә алабыз. Моның мөмкинчелекләре хәзер бик зур, чөнки интернет заманасы. Без менә әле тәки шушы пресс-конференциялар вакытында да менә әле генә без куйдык игъланнарны. Аларны без инде телевидение аша белән генә аша гына түгел, интернет аша да. Без шуңа күрә бу юнәлештә дә шундый максат куйдык. Мәсәлән, радио, телевидение, журналистлар барыбыз да кулга-кул тотышып, без бу әйберне бергәләшеп башкарырга тиешбез. Бу чөнки моңа инде Кадим Назир Нуруллин тарафыннан дилбегәне кулга алып, без моны эшләргә риза булганбыз икән. Әмма дә моның нигезе, моның тамыры бик күптәннән килә. Мин моны, мәсәлән, үземнең эшчәнлегем белән дә берникадәр бәйләр идем, чөнки мондый менә бәйгегә багышланган, шундый ярышларга багышланган, шигърияткә багышланган безнең кичәләребез даими рәвештә ул инде 2005-6 еллардан бирле безнең филармониябездә күрсәтелеп барыла, оештырылып барыла. Һәм менә бу 2006-10 елдан бирле Олы юл әйтте дигән циклда мин безнең классик шагыйрьләребезнең әсәрләрен, аларны ярты шар сәгать укыйм. Һәм мин нәрсәгә игътибар иттем шушы концертларда? Тамашачының шигърияткә карата булган мөнәсәбәтенә. Тамашачы хәтта җырга караганда да шигырьләрне онытылып тыңлый, аның шигърияткә карата булган мөнәсәбәте. Уларның хәтта кайберләре кушылып сиңа сөйләп утыра, кайберләрнең күзләрендә яшь. Менә бу күрсәтеп тора, безнең ни дәрәҗәдә шушы шигъриятне халкыбызга җиткерүдән ерак булуыбыз. Шуның өчен бүгенге татар сүзе бәйгесе менә шушы максатны да куя. Татар шигъриятен безнең татар халкына янәдән төрле чаралар белән төшерү, чөнки кызыксыну уяту. Бу балаларда да булырга тиеш, бу кызыксыну уяну, бу урта яшьтәге яшьләрдә дә, бу өлкәннәрдә дә. Сорау ниндирәк булды әле берәмис миңа? чиратта нәрсәгә игътибар биреләчәк? Нәрсәгә игътибар итәбез? Менә беренче чиратта без әлбәттә ана телебезнең чисталыгына, сафлыгына. Бу иң беренче мәсьәлә була, чөнки татар теленең асылын, аның тәмен, аның сөйләү әһәңен саклау һәм әлбәттә инде икенче юнәлеш бу без аның сәнгати югарылыгына да игътибар итәбез. Чөнки шигырьне кемдер укый. Мин мәсәлән шигырьне үзем укымыйм. Мин шигырьне сөйлим. Мин аны укый белмим. Укый белер өчен аны бер
югарылыкка бер нотага менеп утырырга да һәм шул югарылыктан төшмичә укырга тиеш. Мин алай укымыйм шигырьне ичимнән, күңелемнән үткәреп, мин аны шигырьне сөйлим. Мин моны Равил Файзуллин шигырьләрендә дә сизәм, мин моны Рөстәм Мингалиев шигырьләрендә, бигрәк тә мин моны Роберт Әхмәтҗанов шигырьләрендә сизәм, мин моны хәтта ки инде Габдулла Тукайның шигырьләрендә дә сизәм. Мәсәлән, шул ук ана дагасында мин аны үземчә, үземнең күңелемнән, һәм менә шушыны никадәр кеше үзенең күңелен биреп укый. Бу моның сәнгате юнәлеше. Әлбәттә, инде безнең игътибарыбыз, мин бик теләр идем бу безнең конкурслар ярышыбызда балаларның күбрәк катнашуы. Чөнки алар безнең киләчәгебез. Әлбәттә, монда инде балаларның менә шушы катнашуын оештыру өчен мин журналистлар сезгә бик зур үтенечем бар, мөрәҗәгатем бар. Сез бу юнәлештә безгә үзегезнең кулыгызны сузып, безнең белән кулга кул тотып эшләргә тиеш. Менә әлбәттә инде килеш кыяфәт. Әгәр дә без ул конкурста катнашу сөйләшүче кешене сәхнәгә чыгарып, менә татар шигърияте шундыйрак булырга тиеш, татар кешесе менә шундыйрак булырга тиеш дигәндә, без аның кием салымына да, biz аның сәхнәдә үзенең тотышына да, әлбәттә инде ул әйтик кыскаштаннан башка әллә нинди баш киеме киеп чыгып татар шагыйрьләрен сөйли алмый. Мин моңа каршы, мин моны үзгәреш дип тә, мин моны яңарыш дип тә, мин моны татар шигърияте яңа юнәлеш дип атай алмыйм. Һәм монда мин әле жюриның рәисе булып тору ул бер ниндидер бер нигенә инде түбәтәй генә башка килгән безнең жюриның составында бик саллы тел белгечләре, шагыйрьләр, язучылар, менә мин Кадир Назыйчка мөрәҗәгать итәрим, Кадир Назыйч таныштырып китсәгез ие, шушы жюри составындагы безнең кешеләребез, ул безнең монда мин сезнең һәрберегездә бардыр дип исәплим, шуңа күрә ул кирәге юк дип саныйм. Байдар абый, мөмкин булса да. Минем җавабым шушындый. Ярый, рәхмәт. Һәм безнең чираттагы сорауыбыз Җәүит Шакировка. Җәүит әфәнде, менә эстраданы яңартырга кирәк дигән күп сүзләр әйтелде бит инде моңа кадәрдә. Сез ничек уйлыйсыз, менә нәфис сүз ягына күбрәк игътибар бирергә кирәкме, җырчыларгамы? Менә минем сезнең сорауга җавабым шул. Бар җыр сәнгате, бар шигърият сәнгате, бар бию сәнгате, бар театр сәнгате. Аларны санап килсәм бик күп. Менә соңгы вакытта кәеф төшкәне шул, шигъриятка игътибар кимеде. Менә бу Кадим Назыйч әйтеп китте, чыннан да бүгенге көн вазгыяте аз гына без каядыр талпындык, тайпылдык. Эстрада бигрәктә безнең эстрадага моннан 30 ел элек килгән вакытта филармониядә әле мин әле дә хәтерлим. Беренче безнең концерт программасы «Мин гармончы идем» дип аталайды. Ул Рафаэль Сафинның бик узун монологына ярып, анда җырлары да авырча матур итеп теге биюләре дә шул темага туры килгән җырлары белән үрелеп бара торган шундый бер яңалыгы. Һәм худсоветта шуны бик яхшы фикердә калып, без шушы концерт белән бик күп районнарда, авылларда чыгыш ясарга туры килде. Инде менә бүгенге көндә сәхнәдә шигырьнең яңгырамавы минем уйлавымча тамашачының зауыгының шул кадәр түбәнләшүе һәм инде уен көлкегә кырылып калуы дип әйтәм. Кешене күлдерергә тырышабыз. Менә Айдар абый әйтеп китте, инде сәхнәдә шигырьне аны нәкъ язучы, шагыйрь ничек итеп язып, дәлилләп, үзенең шушы бөтен уй хисләрен, йөрәк хисләрен тамашачыга җиткергә теләгән икән, әгәр дә аның ишенә кирип, бөтен дөньяңны онытып аны сөйләсәң, тамашачы җырга караганда да шигъриятта илһам алып, күңеле белән шушы син сөйләгән тарафларга барып кайтып име, ул инде онытылып, ул җыларга да мөмкин, ул көлергә дә мөмкин. Бу бер дөнья. Менә хәзер концертларны карыйбыз, шигырь гомумән юк. Менә мин Кадимнар сезнең сүзне куәтләп шуны әйтәсем килә. Хәтерлисез микән, мондан 1 елмы, 2 елмы элек без Әңгәмәт Набайның шигърият кичәсен име, аны искә алып, анда катнашкан артистлар. Менә Айдар әйтеп китте, кием түбәтәйләрдә матур итеп, зауыклы итеп сәхнәгә чыгып, менә бер сулышта
2 сәгатьтән артык булган шушы концерт име бер сулышта узып китте. Әле залда күпме шагыйрьләр утыра иде. Күпме язучылар шул вакытта иде. Һәм менә мин әле хәтерлим, сезнең белән сөйләшкәннән соң Роберт абый Миңнуллинның каралы. Менә минем дә шушындый шигърият бәйрәме, менә шушылай итеп, шушы залда менә минем шигырьларымнан торган кичә үткәрәсе килә дип. Хәтерлисезме? Мине туктатып алып, Роберт абый шундый сүз әйтте. Менә сез бик молодцы диде ул миңа. Әнгам Атнабаевны Татарстанга алып килдегез диде. Менә. Бер һәм икенчесе бу 26 февраль иде. Тукайга ул Тукай исеме, филармониягә Тукай исеме бирелгән көн ул көнне 26 февраль 46 ел. Без аны шунага туры китереп эшләгән идек. Ул искиткеч кичә булды. Җәвит абыйга бик зур рәхмәт бу кичәне искә төшергән өчен. Менә Роберт абый кызганычка каршы бүген арабызда да юк. Әмма ләкин менә шушындый хатирәләребез безнең калды. Аны эшләргә кирәк шул. Менә мин тагын нәрсә әйтәсем килә. Театр училищесында укыган вакытта сәхнә теле укытучысы Асия апа Хайруллина бар иде. Рәүф абый бар иде, Рәүф абый әлдәйсән. Һәм менә студентларның ул ничә курс укый, шулардан менә ниндидер ул бәйрәм булгандыр инде. Мин хәтерләйм, ул бер генә конкурс булды. Менә шу студентларны җыеп, менә шушында шигърият бәйрәме. Шул кадәр менә студентларның име, анданың теге премиясе да юк, анда диплом биргәннәрдән, грамота биргәннәрдер. Шул кадәр янып, һәр берсе әзерләнеп, менә шу конкурста катнашканы. Менә бу мин инде журналистларга да шулай мөрәҗәгать итәсем килә. Бу журналистлар белән генә бәйле теге бер ни булып калмасын, реклама чарасы булып. Чөнки институтлар бар, безнең сәнгать институты. Анда да бик күп студентлар укый. Әдәбият, сәнгать факультеты булган югары пет институтлар бар. Менә анда да менә шу бәйгене оештырсыннар. Катнашучылар бик күп. Монда теләк кенә кирәк. Аның әле без инде бүләкле фонды да Аллага шөкер. Шуңа күрә хәзер бит кызыксыну чарасы булса, тагын да дәртләнеп китә. Мин шуңа күрә әйтәсем килә, әле менә монда бик күп эстрада танылмаган. Минем менә иманым камил, эстрада әле бер тапкырда әле күренмәгән бик авылдан килгән менә шундый кызлар, егетләр, апалар чыгыш ясар дип. Балаларына әйткәндә, чөнки хәзер мәктәптә инде балалар тәрбиялиләр, аннан татар теленә мәхәббәт уяталар. Мин уйлавымча бик урынлы, саллы һәм вакытында оештырылган менә бу конкурс булсын. Бу булырга да тиеш. Һәм инде моның мәртәбәле жюри агзалары һәр кемнең дә чыгышын карап, Алла биргән булса бәя бирерләр. Менә мин әле үзем дә Алла биргән булса, менә бу бәйгедә катнашырга дип торам. Ашкыр, ола менә күреп торасыз, монда профессионаллар дигән өлештә бар бездә. Әгерлеге профессионаллар өлешендә Җәвит абый сез зур күләмдәге премияга юлларга мөмкин. Шуңа күрә бу монтеге кәҗәсе түгел мәзәге. Акча белән генә телне күтәреп булмый, без аны аңлыйбыз. Тел менә bir künne Georgi abi şiir yazdı. Mene şureli tınlap gittik ele şu şureli roligi var mı olmanda? Videona tınlap gittik ele azınaraq qana 2 minut ol bek kızık. Mene biz anda baletna da kirdirge tırıştık. Nege Рамил, үшінші ролик. Үшінші ролик Рамил Зинхар için күрсәтеп китегез әле. Мин анда берәй бергә. Менә карыйк әле кызык өчен генә. Балалар өчен бу, Шаянтов өчен. Yaşap kalın ormanda İşittim yaxşı xəbər İmiş bizдің qazanda Zurbəyə ütkərələr Nəfis yüz ustaları Deylər bəyi alışa Proza şiir məsəldə Ustalıqda yarışa Minə nə hismim şürəli Bəyiyə baram Birinci zor büləkni Üzümə alam Qatnaşıqda bir qadi Niyə min şiddə qalam Tuqayının şurəlisin Uqırğa üzüm varam Yaşıqlənməgən xərqin Bunda qatnaşa alar Şinkenlərgə bülək var Primiyə alar Minə
Минем исемем Шүрәле, бәйгегә барам. Беренче зур бүләкне үземә алам. Әбәйенең исеме татар сүзе бик әйбәт. Тел булганда ил яши, халыкны бергә бәйләп. Әгәр теләсәң белергә, кайчан була һәм кайда бөтен мәгълүмат бирелгән. Карана экранга, минем исемем Шүрәле, бәйгегә барам. Беренче зур бүләкне үземә алам. Минем исемем Шүрәле, бәйгегә барам. Беренче зур бүләкне үземә алам. Мөмкинме? Әйе. Менә бу клипны караганда да игътибар иткәнсездер. Монда бик күп кадрлар ул безнең филармониянең эшчәнлеген чагылдыра торган кадрлар. Монда менә Георгий Бушевның сәхнәдән безнең балалар өчен булган елкаларыбыздан чыгышларын күрдегез. Аннарысын безнең парад клибыннан кадрларны күрдегез. Безнең Идел йорт дигән клибыбыздан кадрларны күрдегез. Монда Тукайның персонажлары, аның әкияти персонажлары. Мен әйтәсем килә, менә бу конкурсның нигезендә шулай ук безнең филармониянең күп еллык эшчәнлеге ята. Чөнки Марат Ватов улы Әхмәтовның да менә комиссияның башлыгы буларак бу фикергә килеп чыгуда, мин уйлыйм, аның безнең филармониядә булган концертларны карап, күреп, анда безнең шигъриятне сөйләүне игътибар итеп һәм шушы шигърияткә тамашасының нинди мөнәсәбәтен күрүдән килеп чыккан фикерләре дип уйлыйм. Мин бик рәхмәтле бүгенге көндә менә шушы комиссияның татар телен саклау, аны камилләштерү, тагын да алга таба сөрү юнәлешендә эшли торган комиссияның менә шушы мәсьәләгә игътибар итүе һәм без аны әлбәттә аны менә безнең филармониягә бу чиракта инде Кадим Назирис улы Нуруллинны аның шушы гамәленең башлыгы итеп куюда һәм без җиңсезганып эшләргә риза. Чөнки менә Җавид Кәмитне дә без бүген тартып кертәбез инде Җавид шигърияткә. Чөнки Җавид ул менә мин сәхнәдә эшли башлаган елларны без аның белән радио аша тамашачы белән татар гармонына багышланган Илдар Юзефның бер поэмасын укыган идек. Башта Җавид укыды, аннары укыдым. Безнең журналистларыбызның тема буенча да сораулары бардыр. Без сорауларга Менә бу как раз шушы поэма тема. Бер генә әйбер әйтеп китәсем килә. Менә монда бер әйбер яңгырады. Сез игътибар итсәгез, Георгий абый җырлады. Тел булганда ил яши, халыкны бергә бәйләп дип ишеттегезме сез? Моны девиз иттереп алырга мөмкин. Менә тел булса, дәүләт тә бар, халык та бар. Бу ансыз илдә булмый, ансыз җирдә булмый. Менә бу әйбергә игътибар ителсә иде дип уйлыйм, ул безнең девиздер. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Журналистларның сораулары бармы? Әйе, рәхмәт итегез. Мәгариф журналы Айгөл Юнусова. Мәктәп укучыларына, укытучыларга шушы бәйгедә катнашыр өчен кайсы авторларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итәр идегез? Чөнки хәзер күбесе Муса Җәлил, Габдулла Тукайга мөрәҗәгать итәчәк. Менә шушындыйлар артык күп булмасын өчен кайсы авторларны тәкъдим итәсез? Кайсыгыз? Мин бирим сезгә. Әйдәгез, кадмыз. Мин әйтәсем килә, анда кайсы шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәсен ки, безнең һәрбер шагыйрьнең иҗатында балалар темасы, балалар шигърияте дигән юнәлеш бар. Ул безнең Роберт Миннуллинда да, ул безнең Разил Вәлиевта да, ул безнең Абдулла Алишта да, ул безнең
Илсияр Ихсанова да. Шуның өчен монда андый тәкъдимне без менә юнәлеш дип бирә алмыйбыз. Монда инде кем ничек тели бу аның беренчедән күрсәтәчәк татар шигъриятын никадәр белү дәрәҗәсен. Әйтик, шул укытучылар үзләре монда әлбәттә Гөлшат Зайнәшева, Кыяш Тимбик, башка шагыйрәләребез ул мөмкин. Монда бернинди теге кысалар юк. Зур бәхеткә каршы без bir ничә еллар элек, 5-6 ел булгандыр, сугыш җыры язучыларын туплаган идек. Безнең 40-50ләп язучы килеп чыкты, әле шигырь өлкәсендә генә. Безнең әдәбият шул хәтле бай, әгәр дә теге кешенең теге караса безнең әдәбиятка, анда бик каты күп ул табыр иде үзенә әсәрләр. Кадым Назарыч, мин дә менә өстәп үз фикеремне әйтим әле. Чыннан да шагыйрьләр бик күп, шигырьләр бик күп. Әмма дә ләкин менә бу конкурста шуны искә алсак иде. Югалыбрак калган, онытылып калган, менә халыкка бар бит шундый, мин инде әйтәсем килә, яңартып, менә шушы әсәрне каяндыр изләп табу, менә шушы ягына да игътибар итсәк иде. Менә бу конкурс турында мин нәрсә әйтәсем килә? Biz indi әдрәк соңлабрак калган булсак та, менә халык безне кичерер, әйме. Менә Башкортстанда бу бәйге үткән ел булды. Шушындый бәйге булды. Менә кемнең әсәрен укырга телисез дигән сорауга җавап итеп кенә әйтәм. Әгәр дә кеше үз халәтенә туры килердәй, үзенең әши язмышын чагыштырган шигырь, бәлки ул берәр улпат танылган шагыйрьдән, язучыдан яздырып алырга мөмкин. Чөнки Башкортстанда үткән конкурста бар, каралы исемен уттым, Байбулдина дигән, Зинфира Байбулдина дигән беренче урынны алды. Ул алып баручы, ул телевидениедә, БСТда да эшли. Ул 3 бала анасы, аның бер баласы, теге Кояш баласы дип әйтәләр бит инде, авырурак. Мин инде кимсетеп әйтмим, әмма ләкин Ходай Тәгалә нинди бала бүләк итә. Менә шушы баласына махсус яздыртып алдырган бик узын монолог, шигырь формасында язылган, аны тыныч кына тыңлап булмый. Мин аны тыңладым да, үксеп җыладым. Чыннан да бу шушы баланы тапкач, алырга кушмыйчы, әле ул бер кешенең сүзенә карамыйчы, менә шушы баланы алып кайтып, бүгенге көндә ул бала инде хәзер субханаллаһи, ул кояш кебек, ул елмаеп тора, аны яраталар. Рәдифтә аның ире дә танылган җырчы. Шуңа күрә әйтәм, әгәр дә күңеле кушканча, менә мин шушы язмышын чагылдырасым килә, менә шушыны я прозага салып, я шигырь юлларына салып сөйләсем килә дисә, монда да гаеп юк. Чөнки бик күп темалар бар. Кысалар юк. Менә мин әле шушы темага сүз чыккач, әле уялып та утырам. Чыннан да соңгы вакытта сәхнәдә менә эстрада артисты буларак шигырь юк, сөйләүче юк. Менә кайсы вакытта булар шундый җырларны җырлыйсы килә, менә җыр алдыннан шул ук дежур сүзләр инде. Менә без хәзер мәхәббәткә кагылышлы бер җыр җырлап китәсем килә. Менә шушы вакытта бар бит шагыйрьләрнең мәхәббәт турында üzülеп, яратып, шушы хисләрен яшерә алмыйча шигырь юлларына салган шагыйрьләр бар. Менә шуны сөйләп куйсаң да, ул урынны. Шуңа күрә әйтәм, булсын конкурс, мин бик шат. Чираттагы сорау. Идел журналы Мөршидә Кыямова. Менә миңа бераз әзрәк сәйрәк тә хатын-кыз буларак. Безнең каршыда 3 улпат ир-ат утыра. Алар сәнгать кешеләреме? Алар өчесенең авызыннан әйтәләр, нәфис сүз сәнгате юк диләреме сәхнәдә. Җәүдәт абый да сәхнәдән төшкәне юк. Аңар кем комачаулый шигырь сөйләргә? Рәхмәт Айдар әфәнде концертларында шигырьләр сөйли. Сезгә дә бит инде Кадим әфәнде ул конкурсларны иртәрәк оештырырга буладыр. Хөкүмәттән анда ниндидер суммалар, миллионнар төшкәнче үк. Сез моны бит инде моннан 5-6 ел элек оештырмакчы идегез мондай шигъри кичәләрне. Аннары икенче әйбер. Менә
тыңлап киттек бит инде бер ханымның укыганын әйме. Мин уйлап куйдым инде, о, монда мәйтәм жюрига эшләргә дә эшләргә. Менә бу конкурс кыссаларында сезнең ниндидер мастер-класслар оештырылачакмы? Шундый килеш бит инде шәхнәгә чыгарып булмый кешене. Кадим Назирович, Әйе, беренче сорау. әйе. Бик зур рәхмәт беренчедән сораулар өчен. Бу конкурсны оештыру ул өлгереп җитмәгәндер. Менә 4-5 ел сез дөрес әйтәсез, 4-5 ел элек без монага әзер идек. Без аны үзебезнең җитәкчеләргә дә илттек. Менә Илһам Шакиров премиясе буенча. Илһам Шакиров премиясе буенча без 16-нчы елда тәкъдимләп чыктык. Илһам Шакиров ул вакытта исән, беренче премияны Илһам абыйның үзенә бирә geldi. Хәтта бардык. Барасы җирләргә дә бардык. Менә алдан бит фикер туа. Нәрсәдер эшләргә. Менә җырт саламды икән кеше. Җыртның формасы аның күз алдына килә. Шуннан соң ул аны акча җыя башлый, шуннан соң ул аның сызымын сыза башлый, башка эшләр эшләүчеләрне эзли башлый. Бу да шулайдыр күрәсең. Моны теге башыңа бүгін килеп төште дә, бүгін эшли торган эш түгелдер инде ул. Мөршидә ханым, Сез уйламыйсызмы, без инде соңга калдык дип? Юк. Хәзер бит инде заук уже үзгәрде халыкның. юк, сез теге соңга калдык дип үкенеп утырга мөмкин, нәрсә эшләмикме? Эшләргә кирәк. Ничек кенә булмасын, без һәр бер-беребезгә җылашып утырудан бер нинди мәгънә юк. Безгә кирәк кулга-кул тотынышырга да, алга китергә. Әйе, элек вәзгыяте барып җитмәгәндер. Әйе, Җавит абый темасына да кирип чыгасым килә инде. Яклап әйтәсемдер инде бу очракта. Алар азат художниклар, азат рәссамнар. Ну, аңлыйсыз инде. Шуңа күрә алар бүгенге көндә нәрсә яхшырак бара, шуны тертеләр. Дәүләтнең ние кулы җитмәде буга инде. Монда дәүләт әлбәттә без филармониядә эшләүче буларак. Но безнең хәлебездән ничек килде, без шулай эшләдек. Менә Айдар абыйга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу ул шигъриятны ачканчы минем дә күз алдымда юк иде әле. Ниндидер кемдер килеп моны тыңлап утырыр да, шул хәтле матур яратып кайтып китер дип. Минем өчен дә ул тетрәнү булды. Шуннан әйтәм, Җавит абый кебек мин дә залда балавыз сыгып утырдым. Кайсы бер шигырьләрне тыңлап. Чөнки ул минем җөрәгемә тиде. Ул мине теге ичке дөньямны актарып ташлады. Һәм мин аңладым, безнең өчен филармониягә тикмәгә генә Тукай исеме бирелмәгән, хәтта ул җыр оешмасы булса да, Тукай исеме безгә шигърияткә, прозага юл ача. Һәм мин сезгә тагын бер әйберне әйтергә оныттым. Без монда әгәр дә игътибар иткән булсагыз, без мәсәл дигән жанрны ачтык. Мәсәл жанры гомумән үлеп бетте. Ул менә инде бер 30 еллар яңгыраганын ишеткәнем дә юк бугай мин аның. Мәсәл бит ул җәмәгать әйләнеп бетеп чыккан роман бит ул. Аны укып чыгасың. Менә мин бик яратам Волк на псарне. Укып чыгасың мәсәлән аны. Ул бит безнең тормыш, ул бит безнең нинди генә система булмасын, ничек кенә яшәмик, ул безнең көн күрешебез бүгенге көндә. Һәм татарчадан бик каты күп мәсьәләләр, алар безнең кызганычка каршы югалып баралар. Аны язучылар булсын иде, аны укып чыгу ул роман, аны ятлап та куйсаң, ул роман белүгә тиң. Мин аны шулай дип әйтәм. Мастер-класслар булачакмы? Менә мин хәзер Шунда гына кызганычка каршы сәхнәләрдән китте дим мин бүген. Теге бөтенләй юк дип әйтмим, кемдә булса укыйдыр аны. Сәхнәдә кызганычка каршы бу жанрлар китте. Без аны яңадан менә тартып чыгарырга кирәк иде. Мөршидәнең менә мин шушы ике соравында кыска гына җавап бирәсем килә. Мин инде башта ук әйттем. Менә шушы шигъриятка біз bundan 10 ел элек инде мөрәҗәгать иткән. Бу Кара Саипов иҗаты да булды. Гамил Авзалның Болгарлар поэмасында мин концерт итеп оештырдык. Оннан соң Улы юл әйтте дигән циклдан Рөстәм Мингалин иҗаты, Роберт Әхмәтҗановның иҗаты, Равил Файзуллинның иҗаты. Без моны аша килдек, әмма биткада мин безнең филармониямда бер генә тары гына ие. Вакыт җиткерде, менә һәр нәрсәнең вакыты, менә бүгенге көндә игътибар иттеләр безнең эшчәнлеккә һәм менә шушы конкурс барлыкка килде. Икенче сорау мастер-класслар. Без инде жюри беренче сайлап алу турнирында бары тик онлайн режимда тыңлыйбыз.
Менә шушы җибәргән хатларны аннан соң утырып киңәшәбез. Икенче турга үтәләр. Мин үлем икенче турда без инде анда чакырып китерелгән менә шушы катнашучыларга мастер-классын да бирәчәкбез. Шигъриятне әйтик, безнең танылган сүз осталары нинди дәрәҗәдә ничек итеп укыйлар. Бу Камал театры артистларында без монда җәлеп итәчәкбез. Тинчурин театры артистларында Җавид Шакиров шикелле безнең эстрадабызда мәртәбәле алып баручыларыбызда без монда тартып кертәчәкбез. Мастер-классларыбыз безнең булачак. Без моны вәгъдә итәбез икенче тур вакытында. Менә шушындый конкрет җавап. Мин дә сезнең сорауга җавап бирим инде. Шуннан да нәрсә кымашаулы дип бер дә кымашауламый. Әле мин эстрадада, үзебезнең концертларда да, менә бу ТМВда барган Камил Җавидтә дә юк та, мин әзерләнеп берәр шигырь булса да сөйләп калам. Менә концертларда гомумән күп артистларның бер куплет шигырьдә сөйләмәгәннәре бар. Бары тик мәзәккә генә корылган. Концерт программасын эшләгәндә дә, менә прозага килгәндә күләмле шигырьләрдә укыганыбыз бар. Җылата торган монологларда укыганым бар. Бары тамашачы яратканы ярата. Менә мәсәл темасына килгәндә, хәзер ничектер элек театр училищесына укырга кергәндә ул положениедә бар иде. Шигырь укып күрсәтәсең беренче көнне, икенче көнне мәсәл. Менә сез әйткән мәсәлнең аның асылы, аның иң төп фикере иң азакта. Шуңа күрә безнең мәсәл буенча менә бу конкурска керү бик яхшы. Чөнки аны укый белү кирәк. Ул шигырь түгел. Ул әле сез әйткән ул прозадан да аерылып тора. Анда аның үзенең бер калыбы бар. Мәгънә салып укымасаң, аның тамашачыга аның фикерне барып илтеп җиткерә алмыйсың. Ул бик авыр жаны. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын бармы сораулар? Әйе. Лейся Низамова, Гаилә һәм мәктәп журналы. Менә бу концертларда халыкның зауыгы төшеп бетте инде, шигырь кирәкми дигәнгә бер фикеремне генә белдереп китәсем килгән иде. Игътибар итәсез микән? Мәсәлән, Рифат Зарипов, Данир Сабиров, Исия Бәдретдинова. Аларның концертларында да лирик җигенешләр хәзер еш. Һәрбер артист үзенең сольный концертында андый лирик моментларны кертергә тырыша. Алина Софиуллина концертында булган, ул да шулай. Чөнки халык аны яратып кабул итә. Бу бит инде зауык төшү турында сөйләми, бу бит халыкта киресенчә сусау бар дигән сүз. Шуңа күрә бөтенләй бетереп ату белән килешә алмыйча утырам. Шуңа күрә бу конкурс нәкъ менә вакытлы һәм урынлы соңга калу түгел дигән фикер туды миндә. Рәхмәт. Менә бик зур рәхмәт. Фикер нәкъ шулай. Барыбызда да бер төрле. Миндә артык түгел, сездә ким түгел. Барыбызда бер төрле уйлыйбыз. Барыбызда күрәбез бүгенге вазгыятны, бүгенге көнне. Эшне башладык икән, мин тагын бер кат рәхмәт әйтәсем килә. Әлеге комиссияның председателе Марат Готович улына, Айрат Ринатовичка әйтәсем килә. Менә хәзер бу нигезләмәне тарату буенча без уйлап киттек. Районнарда һәрберсендә газеталар бар. Күп районнарда радиолар бар, телевидениесе бар, күп районнарның. Мәчетләр белән без сөйләшәбез, мәчеткә безнең күп халык җырый. Аннан тагын бер кат искәртеп әйтәсем килә, бу республика эчендә генә үткәрелә. Безнең катнашучылар читтән булсалар да, без республика эченә игътибар бирәбез. Бу юлы шулай. Рәмис, мин дә үземнең яңаклы сүземне әйтим әле, кичкенә генә, бик кыска гына әйтеп, безнең әле тагын бер проектыбыз бар. Нәкъ менә шушы телне саклау комиссияның башлангычы белән фольклор ансамбле нигезендә, аның кысаларында монда берничә нәфис сүз остасы катнашып, Татарстанның 43 районында тамашачы алдында, киң тамашачы алдында шушындай концертлар үткәрү. Моның нигезендә шулай ук ята татар сүзе, татар шигърияте. Менә бу мәсьәләгә дә комиссия игътибар итте, һәм без менә шушындай юнәлештә дә эшләячәкбез. Без аны, Аллаһ бирсә насыйп итеп, 1 ноябрьдән инде башлап җибәрбез дип өметләнеп торабыз. Эльмира Сираҗи, Мәдәни җомгада.
Бу икенче тур нинди форматта үтәчәк һәм җиңүчеләр җәмгысе ничә булыр икән? Бүләкләү тантанасы кайчан көтелә? Нинди формада булачак? Бүлек игътибар иткән булсагыз, без 21 февральдә халыкара туган тел көнендә әлеге бәйгегә нокта куячакбыз. Ул гала концерт белән төгәлләнәчәк филармониядә. 20 февраль көнне без кемнәр узды инде, шуларны җыйнап алып, үзебезнең филармониядә шулай ук ябык тыңлау үткәрәбез. Алар инде әнә Мөршидә ханым әйтте, сорады. Әлеге сорауга җавап була. Без анда шул киемнәрне караячакбыз. Кемнең ничек чыгыш ясады, үзебезнең теге төзәтмәләрне керттербез. Әгәр дә теге сәхнәгә чыгарасы булсак инде икенчесе. Шушы 20 көнне бүген иртә белән иртәнге якта Радиф Рифкатович белән сөйләшеп алдык без. Институтта мастер-класс оештырып, аларның да сорауларын тыңлап, аларны Марат Утыш белән шулай очраштырып, шушындый теге алардан килгән теге арткы як связь дип әйтәбез без аны, шулай бит, обратный связь дип әйтәбез. Шушыны да ишетеп китәсебез килә, безнең андый планыбыз бар. Рәхмәт. Һәм безнең вакытыбыз чыгып бара, соңгы сорау бирик. Менә безнең бар бит инде Фәйзи Юсуповлар, әйме филармониядә эшләп киткән Айрат Арслановлар, бәлкем киләчәктә менә алар исемендәге фестивальләр оештырыргадыр. Эстрада җыр сәнгатенә кагылышлы фестивальләр, проектлар күп бит. Икенчесе коллега мага карата, әйме ул монда санап китте, ләкин мен монда теге ниндидер дешевый эстрада концертлары турында сүз бармый. Андый концертларда аның шигърияте дә шундый дәрәҗәдә, андый җирләргә жүргән бар ләйсән. Бик зур рәхмәт. Сезне филармониягә да алырга вакыт. Чөнки бу татар сүзе дип атаганчы, без моны Айрат Арсланов исемендәге дип атадык ие. Сез беләсез нәрсә өчен мин бу фикердән кире кайттым. Айрат абыйны мин бик югарыдагы йолдыз дип саныйм. Мондагы нәрсә белән без эш иткәнебезне әле мин аңламыйм. Мин монсын сезгә сер иттереп кенә әйтәм. Мин теге әреп каба торган кеше, мин әлегә әреп кабам. Мин аңламыйм нинди масштаб белән без бәйләндек хәзер. Нинди әйберләр килеп чыгачагын мин белмим. Әмма ләкин без аны 21 февраль көнне сезнең белән очрашып, әйдәгез алай булгач 21 февральдән соң тагын бер очрашыйк, әлеге мәсьәлә буенча бик акыллы булачакбыз без анда. Сез дә, без дә. Ни тәкъдимнәр дә булачак. Татарның акылы тештән соң очрашыйк әле. Ярармы? Сөйләштек, рәхмәт. Ярый. Рәхмәт сезгә сорауларыгыз өчен. Мин дә рәхмәт әйтәсем килә менә бөтен журналистларга. Безгә һәр вакытта да вакыт җитмәремис. Моны гына 2 мәртәбә айтып булмыймы вакытны. Ул хәзер Калыкта осталык бу бит инде нәфис сүз бәйгесе. Мин Ләйсәнгә дә әйтәсем килә, синең рәхмәт бик матур булды синең менә шушы әйткән сүзең, чөнки мин Данир Сабировны тыңлаганым бар. Аның концертында аның шигъриятны сөйләгәне. Мин әйткәнем, үземдә шундый фикер тулды. Данир нишәп туза язмаган анекдотлар сөйлисең икән, син иштән генә шулай утырдым. Шул кадәр матур итеп укыйсың бит син шигъриятны дип. Менә бу җегетләребезнең бәлкем теге заман таләпләренә туры килеп, Җавид ничегрәк уйлыйсың син? Алар яшьләр, әле аларның барысы да алда. Менә миндә саубулашыр алдыннан бер генә сүз әйтеп китим. Зур итеп рәхмәт сорауларыгыз өчен. Кадым Назирович, Айдар Фатрахманович, күз курка, кул эшли, соң булса да уң булсын. Менә бу кылган гамәлләребез, Ходай Маллакаем барсы да уйлаган уйларыбыз тормышка ашсын. Әле моның гомерле, дәвамлы икәнен без әле менә тагын алдагы көннәрдә, алдагы елларда тагын күребез, Алла биргәнбез. Шулай ук кушылам коллегаларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Илһам Шакировның зиратында безнең уйланган иде таш кую иртәгәгә. Әле генә сезгә килгән чагында гына скульптор шалтыратты, әз генә проблемалары бар. Без аны җомгага күчерәбез. Зинһар, әгәр дә сезнең теге информация чыгарасыгыз булса, бу эш буенча шулай ук сәгать 1дә калдырдык без аны, җомга көнне сәгать 1дә. Жаңгыр дигән булдылар кемнәрдер, без жаңгырына карамадык, әмма дәки җылы 16 градус, җомга көнне актык җылы бугай.
Ақтық жылы күн, аннан соң 8-ге түсіп кете, һәм қорға таба кете. Жаңғыр болса, бірде бұршылмасқа, Илхам абыны көмгенде 2 күн боран болды. Хәтерлейсіз, самолетлар ұшмады ол вақытта, һәм бик табиғат өзінің характерін көрсетті. Жұмға күнні де көрсетсе, жұмға күн біздің күн, матур күн, ташы матур болашақ, ескизлары бик матур. Зинхар келіп қарағыз, һәм халықны да шақырғыз. Жұмға күнні сағат 1-де шонда кірген юлдағына ұсыл яқта, сіз білесіз орнын келегіз шақырабыз. Исән болығыз, исән салық тілейміз сізге. Ауырмағыз.